Авыл көнен уздыру тәкъдимен һәр елны авыл халкы үзе башлап җибәрә. Авылда туып үскән, бүген чит җирләрдә яшәсәләр дә, туган авылларын хөрмәтләп, аны яшәтү өчен тырышкан егетләр, кызлар да әлеге тәкъдимне хуплап алалар. Бәйрәм чарасы авылның өлкән кешесе Мөҗаһидә Ага Мортазинның вәгазы белән башланып китте. Авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов та Исәнсев авылы халкына сәламләү сүзләрен җиткерде. Birimizni-birimiz hurmat etdik. Illerimiz tinch bo'lsin. Shunday bayramlarni sog'inib olirga yozsin. Bir-birimizdan motor etib, birimiz yordamchi bo'lib, rahat etib, motor etib, illerimiz tinch bo'lsin. Rahmat barakzat kelganingiz uchun. Rahmat baxtli bo'lib yashaylik bu dunyoda. Бәйрәм чарасын Исәнсев авылы оныклары, җырлы гаилә, Алия һәм Илнур Сахбетдиновлар алып барды. Җырга моңга гына түгел, бәйрәмнәрне матур, эчтәлекле һәм оешкан төстә алып бару сәләтенә дә ия икәнен күрсәттеләр Сахбетдиновлар. Инде һәрбер авылда да үзенең көтеп алган инде авыл бәйрәме шулай бит. Инде халык якташларын күрергә, туганнарын күрергә, аралашырга дип кайта. Инде ул булырга тиеш бүгенге көндә аралашу дигән әйбер инде ул бик сирәк. Инде алар шушы бәйрәмнәрдә генә күрешә алалар инде, җыела алалар, мәҗбүри рәвештә кайталар. Ни өчен дигәндә үзе күрешү бер гомер диләр. Бәйрәм барышында авыл көнен уздыруга үзләреннән зур өлеш керткән бер төркем исәнсевлеләрнең үзләренә дә күчтәнешләр тапшырылды. Авыл халкы да, килгән кунаклар да төрле уеннарда һәм кызыклы бәйгеләрдә катнашып күңел ачты. Biz bu bəyəmni yıl sayın uyuşturuda min özüm şəxsən qatnaşıb kiləm. Uyuşturu məsələsinə kilgən şəxində indi bizning avul qızlar, jigitləri birdəm. Olay uyuşturuğa hər vaxt özlərinin tiləklərini bildirib durarlar. İğənəşilik etkən hər bir yigitlərə, qızlarga özümün rəhmətimi aytasım kilə. Бик матур итеп бәйрәм итсеннәр. Авылыбызда әлеге күркәм авыл бәйрәме инде традициягә кереп китте. Әлеге бәйрәмне инде хәзер ничәнче ел рәттән безнең авылыбызның активистлары, төрле уңган булган апаларыбыз, уңган булган егетләребез үз көчләре белән әзерләнеп, авыл халкының ярдәме белән шушындый күркәм, матур бәйрәм оештыралар. Иң беренче елны инде бу бәйрәм балалар сабан туе булып кына башланып киткән бәйрәм. Хәзер инде якын-тирә авылларны, якын-тирә районнарны берләштергән, авыл халкының гореф-гадәтләрен, милли традицияләрне саклап калган күркәм авыл бәйрәме булып тарихка кереп калды. Үз авылларын кайгыртып, авылдашларының һәр тәкъдимен хуплап торучы якташлар булганда, авылларыбыз яшәр. Авыл халкын берләштерүче авыл бәйрәмнәре дә, сабан туйлары да узар әле. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.